Ужым культуралары чәчүү ыттырышсыз, йылдың ненде келүүнә дә карамастан суруңыш бирәдиләр белгечләр. Авыл хуҗалыгы тармагында 20 еллап хезмәт куючы Фаил Ивандеев та чәчүлекләрнең барлык мәйданнарының 40%-ын көзен чәчеп калдырырга кирәк дигән фикердә. 43 мең гектарда зерновойлар чәчелде быел, азимойлар 17 мең. Булган эше инде жыл аралаш засуха диләр, засуха влага җитмәү. Шуның өчен азимой культура, әмәтле культуралар. Алардан урожай көтәргә була. Быел да менә 30-дан артык урожай биреп баралар. Бүген хуҗалыкта арпа суктыру белән мәшгульләр. Багдашкин авылы янындагы 186 гектарлы басуда кызу эш койный. Уңыш байтак чиракта агротехника таләпләрен төгәл үтәү һәм механизаторларның үз эшләренә ни дәрәҗәдә җаваплы карауларыннан тора дип белгеч. Авыл хуҗалыгы механизаторлардан, конечно, күп зависит. Аларның квалификациясыннан, потому что чәчүдең ничек барылышы, ничек чәчелүе, вакытында чәчелүе ул механизатордан первый зависит. Аның агрегат, например, басып торганның берсе урожайның кимиюенә генә белә икән. Хуҗалыкның танылган икенчесе Владимир Чернов та һәр төрешне оптималь срокларда башкару яклы. Көн сайын ремонт үткәрү, системаларны өрдерү, чистарту, барысы да комбайн яхшы эшләсен өчен. Владимир 4 ул әтисе ылысы быел мөстәкил рәвештә комбайн штурвалы артына утырган. Кешесе Степан әтисе ярдәмчесе. Әти безне яшьли эшкә өйрәтте. Бүген дә бик таләпчән егет. Отец у меня очень. Минем әтием бик яхшы, игелекле кеше, авыр минутларда миңа ярдәм итә һәм нәрсә сорасам да үтенечемне буш калдырмый. Район башлыгы Дамир Ишкинеев хуҗалык механизаторлары белән очрашты. Ул комбайннар бункерыннан 1000 тоннадан артык ашлык бушатучыларга акча сертификатлары тапшырды. Я надеюсь, что также организованно и дружно будет продолжена уборочная страда. Зерно будет убрано без потерь, размещено на складах. Алдынгыларны бүләкләү әбәт вакытына туры килде. Игенчеләр кыска ял вакытларын районның талантлы артистлары чыгышларын карап үткәрде. Задача поставлена. 25 августка кадәр уракны тәмамлау бурычын куябыз. Минемчә бу вакытка барысы да үтәләчәк. Я думаю, все будет выполнено. Агалы энеләр Рамил һәм Сәйид Ханафиевлар экипажы да бүген лидерлар исемлегендә. Проблемалар юк, кенетен эшлибез, запчасть бар. Запчастьны китереп торалар, жагулык җитә. Нормально, әйбәт. Район басуларында урак дәвам итә. Бүгенге көнгә Тулайым район буенча бертекле культураларның 22500 гектарыннан уңыш җыелган. Бу барлык мәйданнарның 55%. Резида Гиняева, Илшат Махмутов, Айгөл Әбҗәппарова, Нурлат хәбәрләре.